Беләсезме ничек? Мин теге сез әйтегез бит әле интуиция турында. Мин инде кеше белән танышканда ук теге, ахыры, наверное, менә булайрак бетер дип бераз гына чамалый торган кеше. Ләкин бит бөтен әйбер гомерлек булырга димәгән. Әйе, мин дә шул ук кеше. Менә гашыйк булдым. Әйе, аның белән буласым килде, аңа кияүгә чыктым. Ләкин минем моңа тулы хакым бар иде. Әйе, ул миннән яшьрәк иде, әлбәттә чибәррәктер дә. Шуңа күрә мин гашыйк булганмындыр да. Әйе, мин үземнең минусларым булу аркасында үземне менә гел матур гына итеп тә тота алмаганмындыр. Әйе, ул мине ташлап китте. Әйе, яшь кызга китте. Нишләтим соң? Шулай булырга язгандыр. Мин моның шулай булачагын былай да күз алдына китерә идем. Шуңа күрә минем кайгыруым да булмады, бернинди елавым да бернәрсә булмады. Мин теге, ул минем өчен ул көтелгән әйбер. Һәм минем ул арада теге мәхәббәт тиз генә уже күчте. Мин менә теге ничек әйтим икән? Мәхәббәт балага күчте. Минем ишеткәнем бар иде, булай да бала туганнан соң хатын-кыз ирен гомумән онта, үзен дә балага багышлый. Күрәсең, мин дә шундый булганмындыр инде. Ләкин мин бик канәгать. Менә кире баштан кайтып, бер 10 ел элеккәме? Шушы тормышны үтәсе булса, мин нәкъ шушыны үтеп, нәкъ шул кешегә чыгып, нәкъ шул баланы табып, нәкъ шул аерыласы булса, миңа барыбер. Ләкин мин шундый кеше, мин бер кушында кирегә әйләнеп кайтмыйм. Мин гомумән юк барга үпкәләмим. Мин гомумән үпкәчел кеше түгел. Ләкин мин бер тапкыр кешегә юк дим икән, бу гомерлеккә дигән сүз. Мин алай микән, булай микән дип утыра торган. Менә бу ират характерыдыр инде. Мин алай елау да юк минем өчен, күз яшы да юк, беренсе юк. Һәм бу минем өчен көтелгән әйбер булганга күрә, мин керфегем дә селкенми. Ишисең бит нәйә менә шулай. Ләкин мин бик канәгать, Аллага шөкер. Мин теге менә әйтәм бит әле, гаиләләрне эшләп кайтам. Мин теге бөтен әйбергә күз йомып, алай утыра торган кеше түгел. Мин бөтен әйбернең чиста һәм ачык булуын телим. Бүгенге көндә ул кеше белән аралашасыз? Юк. Минем өчен теге ярты-йорта әйберләр юк. Кеше ул яки 100% матур гаилә булырга тиеш, яки гомумән булмаска тиеш. Мин әйтәм, мин менә гомер буена без икәү генә балам белән генә яшәрбез дип. Бәлки мин сезгә икенче интервьюда шәфәкать гафу итегез, мин монда бер айлык гашык булдым да тагын кияүгә чыктым дип әйтермен. Мин әйтәм, бер әйбердә. Мин иртәгәсе көн турында сөйли алмыйм. Нәрсә буласын белмим. Бөтен нәрсә булырга мөмкин. Менә шул. Ләкин примерно күз алдына китерәм. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.